Республикабызда гомер озынлыгы белән үрнәк булырлык гаиләләр бар. Саба районы Сатыш авылында гомер итүче ветеран укытучы Тәгъмилә Садыкова өчен октябрь айы бәйрәмнәргә бай булды. Быел ул 95 яшын тутырды. Юбиляр белән Сабадагы хәбәрчебез Гөлшат Галиакбәрова очрашып кайтты. Тәкмилә бик матур итеп киенеп, сабыр гына кунаклар килгәнен көтә. Иң кадерлеләре балалары, онык-оныкчыклары бүген янәшәдә генә. Картлык көнендә ул бик бәхетле, барсының да хөрмәтен, кайгыртуын тоеп яши. Тәкмилә Биюзе Теләше районы Савыш авылы кызы. Хезмәт юлын 1945 елның 1 сентябрендә югары Шытсу урта мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укытучысы буларак башлап җибәрә. Аннары Орташ, соңрак Сатыш авылына укытучы итеп билгеләнә. Ветеран укытучыны иң гаҗәпләндергәне ул вакыттагы балаларның тәрбияле булулары. Укучыларым бик хөрмәт иттеләр, бик тыңладылар сүземне. Тәкмилә бине Сатыш авылында барысы да хөрмәт итә. Тормыш иптәше Ибраһим абый белән бик игелекле балалар тәрбияләп үстергәннәр. Аны олы юбилей белән котларга район, авыл җирлеге, мәктәп җитәкчелеге килде. Һәркем аны котлап, ихлас теләкләрен җиткерде, истәлекле бүләкләр тапшырды. 6 балага гомер бүләк итсә дә, өчесен бик яшьли җирләргә туры килә Тәкмилә апага. Бүген кызы Раилә, улы Ирек, килене Розалия, онык-оныкчыклары аның төп яшәү кеше. Төп йортта улы Ирек гаиләсе белән бәхетле гомер кичерә. Килене Розалия апа белән алар икесе дә укытучылар. Төп йортта гомер буе бер-берсе белән аңлашып гомер кичерәләр. Безнең төп йорт буларак, әнә Сабыйныкы мәрхүм Кәим 2 баласы, апаның 2 баласы, безнекеләр 2, безнең яни үзе 6 бала җәйләрен тәрбияли торган иде. Мәктәп еллары вакытында кышкы каникул булса да, көзге каникул булса да, җәй каникул булса да, безгә кайта торганнар иде. Менә 6сы да омаклашып шунда үстеләр. Әбиләре үзләре белән ияртеп йөрде. Тәрбияләде, укырга өйрәтте. Гомер буе авылда берничә генә булганнар ала, Казан утлар журналын алды, гомер буе стопка белән торды, мәгарифне бер калдырмады. Кичләрен менә һаманда хәтерлим, аяк бөкләп, газета журнал укып торадыр. Сөйініп шатларым яшим, бүтін әнейінің қарау Розалия өстінде, Аллаға шүкір, ул бүтінісін башқара. Кызы Раилә апа, мин бу йортка шул кадәр сөйінеп кайтам. Моннан алып киткән җылылык миңа әле бик озакка җитә ди. Әтием дә, әнием дә бик яхшы тәрбия белән үстерделәр. Әбием дә булды ул вакытта. Шуның кадәр инде концертлар куеп шулай иттереп бер-беребезгә ярдәмлекле булып үстек. Төп йорттагы улы Ирек, килене Розалия, шулай ук укытучылык династиясын дәвам итүче оныгы Илнур өчен Тәкмилә иң кадерле кеше. Туганлык йомгагын нык тотучы ак әби дә ул.